Хайырлы кис, қадірі достар, әдің барығыдыла вақыт құласанда сираттығы мауықтырғыз, ағышты істеріктерге бай сейхетке сақырабыды. Вақыт құласаға, ол хайтирелер бақсаға, рухияты бед ақсаға, ижат сірі, бәхет тамғаға, ардақы шақыстар азмышы, тұрмыш кессаға. Беден айырылмағыды, беден менен бірге қалығыды. Қадір достар, вақыт қолсанды язмыштар сылбыр һәм біздің бүгін студияла зур байрам рух тантана һәм көптен күтіп алынған біздің қонағыбыз актриса, ерсі, ғұммен нәзікетлі зауқылы, ефтікі сығылу сибер, талантлы ханым Рәсима Ғайфуллина Нур театрынан алқыштай білді. Қайырлы кес, Рәсима ханым, Рәсима Риевқызы, халық артистка Башқұртстандың һәм Татарстандың атқылың артистка. Шылай бе, бүгін әдімінен шыл түкілім матур, ғылау, ескекес, яғымлы, талантлы кешілер, кемдер олар. Несін олар бүгін әдің табында һәм көңіл яғанында. Таныстырып кетегіз. Олар барсы да менің үшін яқын кішілер, менің тұрмыш yolымда, меңа таяныш, дос болдылар. Ең көптен білген кішілерінің бірсі енді Ғалия апа, яқташым, Ғалия Султанова, Башқұртстанның халық артисткасы. Легенда. Легендабыз. Неге бәртеді көру? Onlar енді міне Хабирия білән біз бек көптен танышбыз. Ахиреттім менім Хабирия Хамидуллина, ол телевидениеда редактор болып ішлей. Несе ел қайры таныш енді ел? 40 ел. 40 еллап. Бұлай екен тұғыр ақиреттері, бұлай ма? 40 елға яқын әйе тұғырыбыз, Аллаға шүкір, әйгелі таянышым болып тұрды, олып тұрады. Менің яратқан режиссерім Илдар Валиев біздің театрымызда. Біз бірге бек көп еллар ішлейбіз. Һәм ахиреттім Вәкилә Калмантаева, Башқұртстанның халық артисткасы. Бізде біздің бірге эшләдек Нурда, Аллаға шүкір. Шунда танышып, шуннан берле доспыз, бір-бірімізге таянышпыз. Һәм менә ең яш танышларымның бірсі деп әйтіп кеттім. Бүгін сіздер пәрден асабыз. Кем екен ол? Халәл Жифеттім, ерім Марат Ғалимұлы. Зүбайыров. Зүбайыров. Тасынатта қош келдіңіз. Бүттәгіз мен асырашы шыл текілім танығық, һәм әлбетті алтынды вақтығыздан өліс сағарып келген сенеге зор рахмет. Һәм әлбетті мен тәтіп қылғанам. Мен істегенде, мұна мене 11 яш, һәм менің Али апайым, оның 9 класс балаға алып қайта бір фото. Һәм онда ес кеткіз сылуық қыз. Мұна мен хаман дейсінде алдамайым. Осы айтып алдым да ол фотоны қарап отырам. Я Құдайым, бұла мекен шындай матурлық себерлік. Оға хатта Пушкинда естерінде қашық болыр екен тип қоқланып отырғаным. Һәм бұл болып сықты, мұна менің апайымның класташы, Суалтрын Лақылы ауылынан Рәсима Ғайфуллина. Мұна шу күнді башлап мен оға ғашықмын, табынамын, яратам, хықланамын, қысыңлап етемін. Һәм әлбетте тұрмыш жылдары қатмарлы. Бұна көптер үшін әлбетте Рәсиманың актриса болып кетуі аптыратмағандар. Әмә бет урау, урайылдарлы аша келе олышы елға. Бұлға тілей юрист. Кем юнәтмей бірді, не есім тапышы еді ердер хүнәрі? 8-ші классқа қадар мен врач боларға тіледім. Онысы да бар әлі. Әміна онға жетуге енді мен нықлап юрист боларға тіледім. Шүнкі Хылқым бойынша да шундай едім, барысына да... Ғәділ, тұра ғұділі, сайға, біраз ұсал. Шундай ұсал деп әлі енді. Ғәділ, ақылды ұсал. Ғәділмін. Шул, һәм әни дә мені тәрбиеледі шул айтып. Бәлекейден жырлап бейіп үрісем де, бәлкі әйткен болған мұндар артист боласым келеді. Анысын хәтерләмейм, әнінің сөзін генә хәтерлейм. Қызым, қойда үрісең де, қойда оқысаң да, артист болып жырлап бейіп үрірге болады дейді. Һәм мен енді артистлық тұрында ойламайша, юрист болырға тіледім. Шул айтып, оқу йортына барып шықтым, һәм шында Хабирия белән таныштык икәү. Нисек булды? Хабирия булырга теләгән юрист. Шулаймы? 1983 елында ул. Ишембарай Салих авылынан килгән Хабирия. Без
Рәсимә менән Башкорт дәүләт университетының дөйем ятагында таныштык. Ул да Башкорт дәүләт университетының юридик факультетына укырга килгән, мин дә. Без анда гадел судья булыр өчен килдек бит ул. Менә юристы икеләшеп һөйләшә торгайнык бит инде. Уның да гадел судья булгыһы килә, справедливый судья булгыһы килә. Хәбирә дә шундый менә. Минем дә шулай. Икебезнең теләкләр бер булган. Ул вакытта бит шулай дип тәрбияләнеләр балаларны. Мәктәптә октябрёнок, пионер, комсомол, партия. И без ысынлап та уның менән мына тура килдек бергә. Һәм бер бүлмәле яшәнек бер ай буена. Чөнки ул вакытта ошо вуз укытучылары, югары уку йортының укытучылары абитуриентларны әзерләй торганнар имтихандарга бушлай. Без бер ай буена ошо дөйем ятакта Башкорт дәүләт университетының бергә яшәп имтихандарга әзерләнеп яттык. Шон Рәсимә бит инде шул тиклем мына Янис әле әйтеп үттең, шул тиклем сибәр, сәсе инде билдән төшкән. Ул йырлай, ул ашу бүлмәһендә лә йырлай. Мин бүлмәле аның йырлаганын ишетеп утырам. Коридор бурлап килә, йырлап килә. Бүлмәле Атлап китә, бөтен кеше аптырап кала. Ысынлап шулай булды. Артистка йөрөй. Дөйем ятакта. Рәсимә, һиңә бит артистка булырга кирәк. Һин бит дөрес хайламаганһың. Шулай дидегезме? Мәйтәм, ул әйтмәле. Монда йөрмәле мәйтәм. Уның булмышы, бөтә тотышы үден, матур итеп моңлы тавышы, ул әдер артистка ине. Мына теге авылда әйтәләр бит, һин бигрәк сибәр егетсең, бигрәк сибәр кызың, һиңә артистка булырга кирәк дип. Ана шундый замана ине ул. Ысынлап та артистка булып йөргән бит инде Салават районында художество Үҙешмәкәр сәнгатьтә һин анда хорда да җырлап йөргән, солировать итеп, алып барган. Шунда ул Салават районының хандугасы булган. Ул әдер артистка булып килгән. Ayın kıtaq soltırın vaqtla olana. Mana men bik бәхетлемен, ике авылда шарганда утырамын. Һәм без бик кирәк күрешәбез. Менә бүген шунда асраштык. Геләп акылым, бәгырем, яратам һезне. Менә вaqtla олы. Birden bir легенда, йондыз, безнең горурлы Галия Султанова. Сандугашыбыз. Һәм килеп сыга Рәсимә Гайфуллина. Менә уларның гаиләһе, уның турында иштәйнегез, беләйнегезме? Әлбәттә, сәһә Фирүзә апа легендар шәхес укытучысы. Инде уңган Бөйү ханым. Менә уларның нәселе турында. Мин тәүдә бик белмәдем, чөнки 7нче классны беткәстә без битендә китәбез Насибаш дигән авылга. Шуңа күрә алар Насибашта. Насибашты беләм. Сагында туган авылы Насибаш булган аның. Һуңыннан инде беренче мәртәбә без ысырашып киттек районда. Без кайттык, безнең Үзешмәкәр композитор Султанов дигән агай бар иде. Әбүзәр Султанов. Шуның йырдарын йырларга дип безне алып кайтты Сафан Алибаев, мин. Карайбыз Рәсимә безнең белән. Яп-яш, матур, һылу, ул анда эшләп йөреп ята икән. Шулай итеп бергәләп без бер бригада булып, төрле авылларда концертлар куеп беренә Сафан Алибаев шигырь һөйләйне. Шунда беренче мәртәбә мин исем китте инде. Кара матур, яшь кенә мәйтән, шундай матур йырлай. Шундай, мен инде укып сыккаймын. Уже Бит билдәле халык артистка вакытта бар. Более данлыклы инде. Шулай да барыбер Рәсимәне бик мин яратып, аңа кәңәшләр бирдем, һиңа укырга барырга кирәк, артистка булырга кирәк дидем. Галип, менә минем күк беренче күргәс аптырамагызмы? Бәй, кайдан килә ошо матурлык? Кайдан туган был дворянка дип аптырамагызмы? Олай бик Онытылган инде диген. Балагына булганмын бит инде әле ул вакытта. Ул анда әле яшь иде. Кинә дә белмисең, үзеңне тота да белмисең. Биткән генә вакыты иде. Шулай да барыбер теге нык үткәр булып алай, яни күренмәне, матур итеп йырлай, матур итеп концертта алып та биреп барды. Кайбер вакытларда инде шигырьләрдә һөйләп куйды инде. Шулай итеп без танышып киттек.
Шулай юрист булманы, мына сәнгатькә юл ничек башланды? Сәнгатькә ул ничек башлансын инде? Кемдер булды кабул Минем комиссияда? әти дә, юк, баштысым килә нәрсәләр. Ага. Әти дә, әни дә җырчылар. Рифага Рифа дигән Әнвар улы һәм Филүзә Галим кызы, алар барсы икесе дә җырчы. Әни филармонияда да җырлаган. Бригадалар төзегәннәр элек. Җырчылар җитмәгәч, институтлардан җыйганнар. Наил Талхевичны ишеткәнегез бар. Ул җырчы булган, әни дә җырчы булган. Шулай итеп йөргәннәр гастрольдә, менә юкка гына түгелдер инде бу хәле. Рәсимәне әсәһелә бик сибәр кеше. Нык сибәр кеше. Әти, менә элек бит Солот районы ерак булгангалыр инде. Артистларны бит җыеп йөрүче булмаган, чакыручы булмаган. Менә алар икесе дә артист булырлык кешеләр. Әти бигрәк тә. Башка телевизион Язмышлары бәлки бүтән төрле булыр иде аларның. Әнинең ул таланты ачылган укытучы булып, ул бик үзегез беләсез. Абруйлы булды. Бүтән нәрсәгә балаларны өйрәтте, рус теле укытучысы гына. Кулган инде уста. Бүтән нәрсәгә өйрәтте. Һәм мин нәрсәдә әйтәсем килә, безнең нәнәй Шишмә ягыннан, Картатай Солот районыннан. Шулай кушылып, менә шундай. Насайлык ма. Үзүзлек кадан кирәк икән. Шуннан шул мин җырлап бейеп йөрдем кичкенәдән. Бәлкидән өстәлгә бастырып җырлатканнар инде элек шулай бит инде. Сеңелкәшләрем дә уртанчы сеңлем җырчыга укыды. Училищены бетерде. Әле Шакшада музыка мәктәбендә завуч булып эшли. Бәлки сеңлем артист булам дигән иде. Әти әйтте, барыгыз да артист буласызмы инде дип. Барысының да гаиләләре, алар гаиләгә бирделәр тормышларын. 3 бала, икесендә дә без 3 кызбыз, менә шулай әйтеп киттәсем килде инде. Җыр биюгә килгәндә инде җырлап биеп үстем. Әйтәм бит, әни, балам, кайда укысаң да җырлап биеп йөреп була дигәч, мин инде төплеп юрист булырга теләп, укырга керергә тырыштым. Ләкин язмыш үзенекен итте. Хәбир әйтмешли, коридорда гел җырлап йөридең диләр. Ришат дигән егет гашык булып йөргән иде инде ул вакытта. Ул тукта инде, тырыш инде, әйдә керик, бергә укырбыз дип мине. Мартага кем икән ул? Ул кем икән ул? Монда гына сыгалы ул. 40 ел элек бит. Шуннан алар кереп киттеләр, министр юстиция булды ул. Шулай итеп Хәбирә менә редактор. Хак булыгыз? Мартага. Шулай итеп. Менә мен кызгандыра, һәр киләгә сәнгать институтына, анда утыр комиссия. Сәнгать институтына ничек килүем? Гали апай менә, Гали апага рәхмәт, ул да әйткән бит инде миңа җырларга кирәк сиңа дип. Тагын безнең зафадел культура бар иде ул вакытта. Ханым кызганычка каршы исемен хәтерләмим. Ул әйтте, может, вокальныйга поедешь дип, русча сөйләшә иде инде ул. Попробуешь дип. Шулай итеп мин әйтәм, кирип карыйм. Кирип булмаса, не догоню, так согреюсь дигән кебек. Нигә юридическийга керәм дип уйладым. Һәм вокальныйга килдем, юлдан арып килгәнем, тыңладылар да. Документ сдавать итсәң дә була, итмәсәң дә була дигән сүз ишеттем бит инде. Әйе дип әйтмәгәч, миңа ничектер ни булды. Шуннан мин училищеда укысым килми иде. Онны биткәнмен дип. Институт кирәк миңа. Театральный бар икән, уемда да юк иде. Бездә башкорт телевидениесе юк иде бит, хәтерлисең икән. Без рус нигендә үстек. Русча спектакльләр карап, мин Фидан Гафаровларны күрмичә үстем. Шул авылга килсәләр генә күрә иде. Монда килгәс кенә бер. Монда килгәч кенә Фидан Гафаров диләр, карыйм, ниндирәк кеше икән дип шулай итеп исемдә шул. Шулай итеп шул язмыш инде үзенекен итте. Һәм миңа информация килде инде, театраль бүлеккә барып карыйсыңмы җырлагач та биегәч тә дип минем абыем әйтте. Һәм мин җиңел генә кереп киттем, ничектер, Аллага шөкер. Җырлыйм да бит инде, бием дә дигәндәй. Инде барысы да шул кирип киттем. Бик яхшы укытучыларга туры килдем мин. Аллага шөкер. Габдулла Габдрахманович Гилязев, Тамара Худайбердина бит инде элекке Балия Шаһитовна, шунан Дыба Александр сцен движение буенча Искиткеч бит инде укытучы иде. Рима Лощенкова, тагын Гүлия Арслановна минем укытучым булды. Тел буенча менә шундый шәхесләр безне укытты. Безнең курста бик көчле булды. Барысы да инде
халық артистлары булып әйтте дип әйтсәң дә була безнең. Рәсимә бит үзе генә түгел, ул иң беренче кеше өчен. Якларга, хакларга, нәмәдер бирергә, нәмәгәлер алып барырга, өйрәтергә, әйтергә вакытында, Ярдәм итәргә, Ярдәм хакларга, итәргә. Курсаларга. Диткәс, Рәсимәнең мен беренче тапкыр әйтмешләр теге мөхәббәт һәм нәфрәт спектаклендә Сибайдан килгәйник, шулай бәхеткә каршы почти премьерага туры килдек без. Премьерага бөтен бригада менән килдек бит инде. Милли эштәр театрында. Милли эштәр театрында ул заман Зәйнәп театрында ул заманда. Бешваның ул заман өчен ул авангардный спектакльне. Спектакль үзе шулай. Ишнан хәзер мин Рәсимәне күрдем. Беренче рәттә утырабыз. Килеп сыккайны хәзер мин просто авыз асып, мин бит артистка все-таки. Шым гына дигән тавыш ишетелгәне булды башында. Ысынлап мен хәтерләйм. Мин ысынлап Караным янда дигән ысынлап. Бер сәхнә бар анда, менә әле күз алдымда тора. Ней, аның сәсе ошлай ни төшә. И театрда бит инде ут эффектлар бар. Ней ул сисенгән, ошлай ней. Вис төшә, и шул үтә күренеп алтын кыйлган һымак инде. Мин просто напряглась, урыс әйтмешләй. Карап утырам, аңларга теләйм инде, бу ниндәй магия икән дип. Кинокадр, Тарковскийның кадры. И вот менә әллә минем күз алдымда калган ул ут, и вот как будто уланы үтә сыккан инде. И китте биюдәр, китте йырдар, Идрис Калимуллин менән бит инде икәүләп. Просто мин шак катып, мин үзем өчен генә әйтәм инде. Утырып, спектакль бетте. Биткәс хәзер эндәшмәгән кайттык гостиницага. Мәйтәм, ул үзе шулаймы? Аның сәсе үзенекеме? Ул үзе шулай, матур менә хушымда ия алмай әллә йөрим дигән мак. Әле лә шул картина килеп батала. Хушымда ия алмай йөрим уже нисә еллар. Шуннан бирле мин Рәсимәгә гашык маңына тибәйтү ете, наверное. Ябай гына һүзләр шулай бит инде. Әвер. И язмыш мине Нур театрына алып килде бер заман. Рәсимә менән бергә эшләргә 4 ел эшләдем мин Нур театрында. Аллаһка шөкер. Татарса. Татарса. Сөйләште. Мен татарча бик әйбәт сөйләшәм вообще-то. Бик әйбәт. Тел белү кирәк ул. Һиләш алмай татарса хәзер. Ишнан Рәсимә мине үзенең вот урыслап әйткәндә в полном смысле этого слова опекага алды. Мен бит инде все-таки Сибайда еллар эшләп килгән, сугубы башкорт театрындан, ул бер генә ни белә күзен оңыннан ысқындырмайынса, мен һиңа шул дигән рәхмәтлемен Рәсимә шуның өчен. Вот ул вела по жизни, дип әйтәм, по театру. Нык ярдәм итте ул миңа, беренче үзенең канатасына алып, ел ямгыр тейдермәй Нур театрында. Ул коллектив гомумән нык һәйбәт булды. Нык һәйбәт коллектив. Мин ул коллективты яратам, горурланам ул да эшләгән өчен. Был дәвр булды. Рәсимә Гайфуллинның дәвре. Мин үземне театр ачучы димен. Әлбәттә, нигез халысташын театрның нигезендә мен бит. Һәм әлбәттә менә без студентлар без йөри торган Рәсимә Гайфуллина менән Идрис Калимуллин өчен ошо театрга беренче курс битендә, беренче сыгарылыш битендә, беренче студияның артистлары битендә. Диплом эшләрен карый. Диплом эшләрен карайныга әлбәттә. Һәм әлбәттә мошы мөхәббәт нәфрәт, мюзиклдар. Зәйнәп апай Бишеваның килеп, Рәсимәне котлавы, бергә сәхнә тору. Бына ул бүген дә онытылмай. 30 ел үткән бит инде. Һәм Рәсимәнең рухы тора бүген дә. Менә ул актриса булып калды, кала. Юнона и авоз безнең башкорт сәхнәһендә. Башкорт сәхнәһендә ул шул диглем бер мин рус труппасында явление булды. Асыш күренеше ул сынапта. Рус труппасында да уйнадым. Әйе. Орфей Евредикада Дон булып уйнадым. Беләм. Матур роль иде. Җыр менә миңа җитмей, мин җырлыйсым килә. Яшьрәк чакта. Һинең шул диглем матур тавышың бар. Искиткес кыяфәтең бар. Нишләп сәхнәлә һин үзеңнең шәхси нәеңдә, концертыңда бирмәйһең? Нишләп йырламайһың? Мин аны һиннән һораганым бар һәр вакыт. Нишләп?
Әйтүче булды. Казанга Идрис Калимуллин үзенең концертын эшләгән иде бит инде. Без бардык, җырладык бит инде, сольно үзебез дә җырладык. Шунда миңа сорау бирделәр Татарстанда да, нигә сез үзегезнең концертыгызны эшләмисез дип. Әллә ничектер мәшәй кала барды, кала барды, кала барды, кала барды, кала барды. Ey yılmaya kışı, yılgı yamağa uşa, saatler şekilli, canlarda kavuşa. Ey yılmaya kışı, yılgı yamağa uşa, saatler şekilli, canlarda kavuşa. Үкінес булманымы? Киту бүтүнлөй икенче билетлекке Нур театрына. Яшь тамашачылар театрында минем бик матур. Беренче юлы, рольләрем беренче бик актриса бит. матур иде. Менә шул мәхәббәт нәфрәтне чыгарган гына вакыт иде. Һәм Байрас Надымовичны татар театры ачылгач режиссер итеп эшкә чакырдылар бит инде. Һәм безнең белән эшләгәч, безне күрде бит инде нинди актерлар икәнне. Идрис Калимуллинга, миңа, Альберт Шәйхетдиновка инде мөрәҗәгать иттеләр татар театрына килергә. Мин бик уйландым. Әгәр дә миңа кал Рәсимә, син яшь тамашачылар театрына кирәксең дигән сүз Әйтәм, һеҙ беренче актриса, төп актриса Ул инегез. сүз булмады. Дөресен әйтәм. Көнләшкәндәр, һагайгандар, әлбиттә. Мин бик күп уйландым, бик күп. Азак ишеттем министр культурадан да сүз, нигә миннән сорамыйча бардыгыз. Мин ничек инде, мин министр культурага барып сорарга тиешмен. Бәлки кеше итеп уйлыйсың бит инде үзең, ничек инде мине. Слушайны халкы. Башыма да килмәде, әй. Уңайһыҙлана, ояла. Шулай, әй, шуннан инде менә әле бер минутымны да, ниемне дә жәлләмим дигәндәй Нур театрына киткәнемә. Үкенмим, әй, үкенмим киткәнемә, чөнки Башкорт театрында эшләү, театрында эшләү минем өчен зур мәртәбә булды. Мин башкортча ныклы сөйләшәм. Сез үзегез беләсез инде. Менә башкорт дусларымны, ахирәтләремне очратсам, алар белә үзеннән үзе башкортча сөйләшәм. Шуннан Юлдаш радиосында бик күп еллар башкорт телендә тапшырулар алып бардым. Бүтән һәле бетмәгән. Илдар Вәлиев ултыра. Үзе дә талантлы актер бит инде, һәм режиссер. Нур театрында һәр бере йырлай. Һәр береһен әйтергә мөмкин примадонна дип. Мен үзем яратам Нур театрында булырга, һәм каргы концертларын. Халулар, моңлылар, дәртләр талантлылар. Бына ошо батшалыкта Рәсимә Гайфуллинның урыны. Уңайлы актрисамы ул. Тыңлаусан актрисамы? Әллә дәгъва итәме режиссерга үдәнә фикерләре менән, тәкъдимнәре менән? Бүтән дә һәләгә түкмәс әсмә яшермәй. Виш әйтәм. Сәҗвис сөйләмәгез инде. Наконец-то. Урыны да бик матур. Ладно, ну, во-первых, бик зур рәхмәт әйтәсем килә Рәсимәгә чакырганы өчен. Янис, сезгә, сезнең передачага, сезнең руководствога. Сезнең передача очень красивая передача, раскрывающая личности, подносящая зрителю его со всех красивых сторон, без всяких прикрас. Поэтому Рәсимә рәхмәт зур итеп. Ну и по поводу сиңа карата, иң югары урында торганың урыны, как актриса, как неповторимая, талантливая личность. Работать с талантливым человеком, конечно же, не всегда легко, ибо талант подразумевает некие противоречия, потому что у режиссера своя концепция, и режиссеру в этом смысле хорошо, когда поддакивает на утормила, а преподносит некую другую концепцию или другое мнение той или иной сцены или спектакля в целом, тогда мне приходится свою концепцию доказывать, и, значит, как-то это должно превалировать, мое решение. И я убеждаюсь, что я прав. Иногда, соглашусь, права и она. Спор уместен иногда? Конечно, спор уместен. Да, вот я сейчас смотрю... А режиссерская бацилла у нее присутствует? Ой,
про это Отдельный разговор. Про это отдельный разговор и совершенно отдельная передача, большая передача. Да, Хатын вот кыз эше түгел дидем мен. Шуңа режиссерлыкка бар дип әйтүчеләр булды. Менә дөресен әйтәм. режиссерские навыки у нее есть. Мен хатын кыз эше түгел дидем дә бармады. И я же говорю, когда вот с ней выпускаем спектакль, я беру ее на роль, это проявляется. Но в положительную сторону. Я все это поворачиваю в положительную сторону и считаю, что это очень правильно. Вот я посмотрел свой репертуар, я 20 с лишним спектаклей уже поставил здесь. В 12 она участвует, 12. И нет ни одного персонажа повторяющегося. Вот, знаете, меня личность в чем? Творческая личность такая, личность, большая личность проявляется в чем? Она и главные роли воспринимает, и значит, роли второго плана, основные роли, эпизодические. Роли без слов совершенно есть у нее, да? Но она очень скрупулезно относится к каждой из них. Есть среди молодых уже сегодня, которые отказываются, даже с эпизодических, какие-то причины талғып, юкка чыгалар, шиткә китәләр. Вот у нее такого характера нет. Без элике закалка кешеләр. Да, мы, можно сказать, что в советской закалке, советского воспитания люди, все у нас присутствует на своих местах. И скромность, и честь, и совесть. Все на месте. Я и как актриса, конечно же, доволен. Искитмәле юбилей булды битендә. Кешенең күплеге, оны сәскәләргә күмүләре, анда сколько подароклар, сколько сәскәләр. Кешеләрнең бер артыннан бере, аны кул сабып, күп актрисаларның юбилейларында ялты залда булмаган кешеләр була. Рәсимәнең юбилейында искитмәле булды. Мен шул кадәр шатланып утырдым, Рәсимә горурланып утырдым. Все-таки без районнан икәү генә бит. Әйе, шулай. Икебез дә бер авылдан бит әле. Evet, шулай дип. Хәмит агай бар Шуңа инде. күрә анан спектакльдәрен ул обязательно алып кайта районга, обязательно авылыбызга кайтып куялар. Үзе гастрольдер оештыра. Оештыра. Үзе продюсер, импресарио, була бөтен тагы тумаслар. Продюсер элетләр бар. Эшләп алып кайтып куеп, шо тегеләр рәхмәтләр әйтеп, конечно, кунак әйтеп бәрәләр инде. Менә шул яклары миңа Рәсимәнең бик нык охшай. Мин ул якка йомшаграк Тормыш өйрәтә, Галия ханым. Тормыш өйрәтә. Рәсимәнең мин шул якларын бик хуплайм. Әлбәттә, бүген без студияда бына Рәсимә Гайфулланың тормыш кыстыһын барлайбыз, өйрәнәбез, таң калабыз, укылнабыз һәм уның бәхет тамгаһы, яшәү рәвеше. Менә студияда көттереп утыра, шундай бер асыл ир егет, күптәр аптырайдыр, ни эшләп һаман һөйләмәй, һүз бирмәйгез буга дип. Рәсимә Гайфулланың тормышындагы бер театр, менә бер пьеса яздырырлык осрашыу һәм моңа бер спектакль куйдырырлык язмыш билдәһе. Марат Зубайров. Һеҙ кем ул? Ҡасан таныштығыҙ? Ни өсөн был осрашыу? Марат Архангель районынан. Сығуымша, мен Архангель районы, Сағайта болма. Мұнда туып өскенмін. Тұрмыш өзінікін итәдеген керек Уфаға. Біз еш уақытта Уфаға келдік. Училище, жүгіре башлап, спорт білән шоғырлан. Спортны, Мастер. Мастер спорты болдым енді өзімше жүрген еш уақытта. Башқұрт дәулет университетін бітірдім, экономфак. Шунан тұрмыш өзінікіне бара, ауыр шағада болды, жеңіл шағада болды. Театрға келгенден Театрға йөрөмәгәнсең. Театрға ол вақытта юғы бекенді. Мына Башқұрт театрына бір-екі мәртебе келген біздір, мекенінде шол тұрмыш вақытында әлі. Ол заққа табайында мені мәткебек мотор жерлдері, ойнедері, әнкеде тоғыштылы. Мұның бейміне берілмеген, наверное, тоғышы. Шуңа көрі негене болмасын, театрға бик қуарым енді, яғым керек. Барадырым, көрәсі келедірі, жерлесі келедірі деген керек. Тұрмыш үзінекіне бара, негене болмасын. Мұны үш уақытында көтіп келем іштен.
радиотыңны Шарт. Расима Гайфуллина передачасында Интервью берем, интервью бере. Радиола. Радиода. Һез рөл тукайды бара. Мен ролына Шартны койтып барам. тыңлай. Кичкорон иштан соң мен айтам, бу инде мен искене әзрәк башка уй килә башлады инде. Тавышны да шаткандыр инде. Тавышны да шаткан икән. Мен иптәшем юк дип сөйләнде бит инде. Марат бер үзе вакыт. Мин дә тоже бер үзем вакытта. Мен айтам, моңа ни әзрәк Бuna bir сюжет. башка бер уй килде. Мен айтам, Мен бар корга кирәк бит инде моңа. Концертка чакырдым бит инде тамашачыны. Исендә калдырган да концертка килде. Шулай итеп, Шунан Чәчәкләр мен белән. койтып, шулай җыенып, чәчкәләр алып киттем театрга. Аларның концерт барадыр ул вакытта. Ретро-концерт. Ретро-концерт куялар театрда, Нур театрында. Мен айтам, ну уят бит инде, уят мен айтам. Уяла. Ай, конечно, уялам. Халык артисткасы, ул бит инде зур исем. Безнең өчен шуңа күрә мен айтам, Yani hello. сибәрлегеннән сөйләп. Тәү карашка әйре магнит һавалы күк битендә. Кешеләргә тиде. Син ким дип әйтсәйме? Тәгарифне әйтәсең. Шуңа күрә. Аппак шарфлар салган җилкәсенә художник менә йөгереп төште бәләкәй залда безнең. Йөгереп килде дә күзе белән туп-тур зәңгәр күзләр белән миңа карады бит инде. Әйтәм, бу таныш микән? Шундый итеп карады. Как будто таныш кебек. Бедеңе какшап беребез, сылдырып шап беребез. Шулай итеп. Шуннан спектакльдән соң очраштык та бүтән аерылышмадык. Нисек мөмкинме? Нисек ул мөмкин? Менә сөйләшеп утырдык сәгать ярым. Сәгать ярым. Мин утырам, тыңлыйм, ул сөйли. Нимә һөйләй? Үзе турында сөйли. Үзе турында нәрсә ошый, ничек, нәрсә. Антамын инде ул захлеб сөйли инде. Менә шундый дәртле итеп. Әйе, тыңлап утырам икән бу бит. Әллә минем язмышыммы дип. Менә шул әле дә исемдә. Әй, шуннан көндә очрашып. Марат агай, бына был маугы булдым, әллә сынап ташлыга гашык булдыгы беренче күрүзән үк. Нимә дип әйтте йөрәк? Әйт әле, әйт. Беренче күрү. Акыл нимә дип боерды? Тортайы, менә Аллаһ Тәала куша бит инде. Шунда бар дигән кебек. Ул шунда бар, Ходай кушкача, мен әйтәм, барып карыйм дигән кебек бардык, Аллаһка шөкер дигәне. Самый минутта әзрәк курыктым да инде. Мен әйтәм, шит етмәс ярар, үтә бермәс ярар. Мен шундыйны бик яратмыйм ул анда әйберләрне. Әйтәм. Кем ярата? Шуңа күрә менә Аллаһка шөкер, рәхмәтле. Мен тормышта да ул түземне Курыкмадым актриса. куркытта шул, нык куркытта. Көнләшмә егеме? Бүгенге көндә, мен уйлап Үткәненә, үткән тормышны Yok, көнләшмәгән. үткәнне мине ала без бер чама үткәнне. Минеке дә шулайрак авыр яшь вакытта генә булмасын, төрле чаклар булды. Шуңа күрә без бүген генә беренче генә түгел инде, ул тоже тормышлы булды бит инде. Шуңа күрә ни генә булмасын, бүген бер-беребезне аңлай башлыйбыз. Мин театрга койсын койтасың, ничек китәсең дигәнен бер вакытта да әйткәнем юк. Мин әйтмим дә. Бүгенге көндә рәхмәт әйтәсем әйтәсем килә, ул түземне. Түземне, сабырлыгы бар, әйбәт, дәшмей. Әйткән чагы да әзрәк бар инде, но әйтмичә генә торып җала Нисек булмый. көнләшәгез мәле Рәсмә апай? Әйе. Бей, конечно. Табигатьтең байтак серен белән. Нидән күктә болыт ярала. Ергә сумып, нисек шыта орлык. Ник кырыска кырыс ялгана. Нигә йырсы коштар илдән киткәс, моңдан ядып гомер һөрәләр. Һәм ни өсөн тик гашыктар гына көпә-көндез йондыз күрәләр. Марат уның теге егәрлеген уңганлыгына, матурлыгына, акылына гашык булгандыр. Шулай бит. Менә әле Тормышта сын катын-кыз. рәхмәтлемен дип утыра бит ул әле. Семья өчен ул менә мин рәхмәт әйтәм тагын бер мәртәбә, шуңа күрә ул кошын гына килмә, койтма. Өстәл әзер дигән күрә, ир кешегә бит ничек инде. Иң зур бәхет өйдә Тәртип. кайнараш, шул җитә. И менә минем
Тазалык мөхтәлек. Пөхтәлек. Балаларга карата да зуррак. Мау ярата вообще бар. яратам Бар балаларны үзе ярата. Мине шуңа исем китә. Обычно битендә койса бер кеше үтәрә. Безнең балаларда. Безнең бала минем ис китә шуңа. Әйдә синең балаларга барабыз. Әйдә синең балаларга Әйдә барабыз, күрәбез. әйдә барабыз. Мен әйтәм, юк, мин барасым килми. Рөстәм нисек кабул итәде? Рөстәм Рөстәм бик әйбәт. түзә, ул молодец. Рәхмәт, мен тоже не. Дәшми әкрен генә. Йөрегезен. Үзләренчә яшиләр. Гел инанам аның кешере буларак, әсә буларак, хатын буларак, хужабикә буларак. Уның пешергән аштары тәмле кәстәре өсөн. Үзен. Әйе, шуннан бирле вот киләбез инде бергә тормыш буйлап. Ысынлап та театрда артистларында гадәттә бит инде рухи бәйләнеш булмай. Шундай. Мин андай түгел. Әйе, һавада гына бәлки. Юк, болай түгел. Бана мин кала, һәзе берләштер нимә рух. Ул саутрайны кызы. Барыбер татар кызы булганда сылау рухы бар акылган. Һәз битендә хамар башкорт рухлы, көсле ихтиярлы. Һәм Калмантаев тә нәрсәләрендә көсле башкортлар, шулай бит. Ысынлап түгел. Ул Өфөгә килгәс, артистка булгас, мин аның матурлыгына хокланып бетәлми Без торган. икенче курстан филармонияда эшли башладык бит. Алып баручы булып. Әйе. Шуңа Галия апа да шунда күргәндер инде сәхнәдә. Әйе. Анан Рәсимә белән без бик яшь сорашырга туры килә. Бәхәдер без һәрбер безнең районыбызда үткән менә торжестволар, менә Байрамдагы сараларда. Еллыклары, Двористың андан исәмә еллыкларын гел безгә Безне чакыралар. Сакыралар. Быел күптән түгел нидә декабрь айында булды. Хәбир Галимовтың исемендәге конкурс булды. Ис китмәле кеше күбине. Бергә булдык. Бу әбиләр, бабайлар йырлап шак катырдылар. Галия апа председатель жюри булды. Әйе, шулай итеп без анда бергәләп булып кайттык. Янис мына яшь сагында нисек булды? Элек бит әйберләр дефицит була торган иде. Рәсиме күлдәкте үзе тегеп кия торгайны. Мына уйлайгыз, мына шул тиктем билләрен үзеп кенә матур тегеп куя. Иң матур кием, иң матур күлдәк унда була торгайны. Барһаң анда инде ниндәй генә тортлар юк. Муравейникте бик тәмле итеп бешерә торгайны ул. Әлләмәләр инде теге ашуга уста. Бәйләй, джемперләр, свитерләр минем исемдә һаман да шул. Бәйләй, даже ул безгә лә эләгә торгайны. Ул минең туйыма күлмәк тегеп китерде. Мына бүләк урынына. Яны үзе уныткан әле ул теге шул тиклем матур күлмәк тегеп китерде бүләк итеп. Уйлап карагыз әле, ул бит актриса, ул бит тегенсе түгел. Ул уны адактан минең ехеклекләштәрем киберне үземдән һуң. Мына ниндәй кеше, кулга оста, тегүгә оста, ашуга оста, үзе акыллы, үзе матур. Теге бөтә яклап та килгән шул тиклем һылу бер хоклангыз кеше инде безнең Рәсимә. Рәсим Гайфуллин әлбәттә ул театрын табыш йондыз дерсы актриса ул театр өчен үзе бер табыш нагыш һәм гомумән Нур театры шулай талантлы театр. Бына унда Идрис Кәримуллин заманында китте бит инде популяр эстрада ярсылып китте. Илмир Газизуллин китте, кайтты шикелләйме. Һәм бына шундый теләк булманымы эстрадага китү истәгәндә бына Мәскәүдәгеләр әйттеләр, һеҙҙең ул Татьяна Шмыга оперетталы йырларны, мюзиклдәрне Рәсим Гайфуллин дип. Иске истәгәндә бына оперетта өчен туган кул. Тауша минем опереточный әйтүчедә булды. Роза апа Сахауддинова әйтте миңа, сиңа әз генә укырга кирәк диде. Ты оперная певица диде. Мин чыннан да яратам. Элек опера җырларын өйдә кычкырып җырлар. Әле дә кай вакыт настроением булса, театрдан китеп булмай. Мына Айнур Баянов әйтте бит инде театрдан талантлы актеры, шундай театрга бер килгән китеп булмай, сакралар китеп булмай да куя. Булды шундай вакытлар, яшьрәк вакытта булды, эзләнүләр булды. Теге яшь тәкәберлек булган бит инде ул вакытта минем. Ана шул вакытларда төрле урындага чакырдылар, мин китмәдем. Тагы Рәсим Гайфуллинның талантының искиткес матур ягы шигырьләр укый белүе. Рәсим Гайфуллинның шигърият радио театры. Бына шигырь һөйләп белү, ул бик кирәктергәләгә. Бына Рәгъдә Булатова, Илеке замандар валып кадам бит Зәйтүн Булатова, Гөлим Бәрәкова, Нурия Паирсаева, Рәсим Гайфуллина, тавыш тембры һәм әлбәттә хутлы башкорт телен аңлап, башкортса шигырь укый. Әйтәм бит инде, үзенең театры бар, радиолы Рәсимәнең шигырь театры. Бына был нисек тормыш кашырла. Кайдан килә ул шигырьгә булган һөю, мөхәббәт һәм аңлап уку, башкортса уку. Фатиха агайга рәхмәт.
Габдулла Габдрахмановичка рәхмәтлемен. Без укырга кергәндә, безне тел буенча алдылар. Без дикторлар булып укырга тиеш идек. 2 курс биткәч безне актер театры и кино дип безгә эшләделәр дә үзгәрттеләр. Һәм Тавышты матурлыгы, радио тавыш бар, тембр. Икенче курстан безне филармонияга эшкә чакырдылар. Идрис Калимуллинны, мине, Земфира Хусейнованы без алып барайдык. Фирдәт Галиев шуннан башлады, алып баручы булып әйе. Һәм без концертлар алып барайдык. Ана шунда мин шигъриятның матурлыгын аңлап, төшенеп Исемдә Риф тегенне концертына алып барганыгызды. Риф агайдан, ой, ул матур булды, ул бигрәк матур булды. Ул кассетадан биргәйне, хакланган ул миндә. Шундай матур, шуннан китте мин радиола эшләй башладым. Юлдашта менә инде 30 еллап эшләйм. Аллага шөкер, башта башкортча һөйләйнем. Әле лә башкортча һөйләргә кирәк. Бу Рәсимә укып бирәл тигенә тидер дә мин башкортча укып китәм. Менә шунысы зур рәхмәт сезгә. Һәм бәлки Рәмигърәт бер шигырен уку кирәктер. Ну, шул яраткан шигырь. Башкортча. Мөмкинме? Кыска гына бер шигырь. Нигә моңлы икән таңдагы яр? Ярып кирде ул яр йөрәккә. Төпһез Опкындарга ыскан сакта таяндым мин ошо терәккә. Был кемдеңдер тәрән моңы ине, мәңгелек бер ерак моң ине. Шундай якын итеп тойдым уны, иренем мин, ә бит тоң инем. Эй, изге моң, кисер мине, мин гаепле һинең алдыңда. Мин баш иям был дөньяла. Шундай моңлы йыр бар сагында. Рәхмәт. Әләт мире. Рәми агайдан Алла Тарасова, Анна Степанова тавыштары оздар ишетелде. Рәхмәт. Зәйтүн Бекбулатованың тавыштары да шундай үзенчәлекле кабатлана тавыш рәхмәтегә. Бу минем сәләтем әнидән килә дип әйтәм. Әнием минем институтта укыганда шигырьләр укыган, Гөлли Мөбарәков укыткан аларны. Институт элек укытканнар артистлар әни конкурсларда катнашкан, беренче урыннар алган документлары да бар. Шуннан киләдер димен инде. Һәм гомер буе мин әниемә рәхмәтлемен. Менә тегергә дә, ашарга пешерергә дә, бөтен эшкә дә әнием өйрәтте. Әнием без Аллага шөкер әле исән сау ширләсә дә мин озын гомер телим. Сеңлемә рәхмәт укыйсым килә. Алар аны карыйлар. Тырышалар, зур рәхмәт аларга. Шул тиклем кияү белән тырышалар, әнине карыйлар. Бәхетле синең, бәхетле кызынан теләктәрем. Шал шишмәнең моңлы тавышы, күпме моңнар, күпме сагышы. Күз алдымнан китми балачак, әнкәм моңы мәңге калачак. Шишмә җырла җырыңны, ишетсеннәр бишек моңыңны. Шул шишмәнең җырын тыңладым, әнием белән бергә җырладым. Первая роль, которую я с ней сделал, это вот «Не жена, а дьявол». Это Данил Салих, пьеса «Савит». Небольшая роль в начале и в конце, но ярко, мощно. Вот эта фактура, вот, которой я всегда восхищаюсь, и не только за фактуру я ее беру, именно за внутренний мир, который в ней присутствует, существует, да. А вот то, что мы предыдущие говорили о ее характере, да, вот как о человеке. Гармония во всем. Гармония во всем. Вот это вот. Я не рәхмәт чакырган өчен. Мин буларны кайчан ишетерим әле. А потом ведь она не просто, значит, вот моя роль, и я над ней работаю. У нее очень такой обширный подход к роли. Вот она пьесу изучает. Изучает от начала до конца, значит, содержание пьесы, свое место в этой пьесе, да, вот это вот событийный ряд,
каждый выход, с чем уходит, с чем заходит. И очень важно искать нюансы в роли. Не так вот, так сказать, лобово, да, а халық бетінде ярата нюансларны, тонкости. Вот эти черты у нее очень хорошо, и мне это привлекает. Привлекает, и поэтому я еще раз, значит, беру ее на свои проекты, спектакли. Вот. Ну, мәзәкләрдә булып ала, нельзя не сказать и это. Вот, проявляется и характер. Шундай кызу моментлар килеп чыга, ул спектакль вакытында, гафу итегез, конечно, Рәсимә Арифовна, придется сказать, ибо Ниме эше тәһәлгенә не полный будет рисунок. Ну, иногда вот в этих спорах, когда я добиваюсь одно, а она, у нее внутри другое, сопротивление, да, идет, доходит до таких накалов, что я, чертовы, просто ухожу со сцены и там за кулисами хожу, чтобы тагын бер мәртәбә шул Рәсимәне алсаммы, тагын бер мәртәбә. Клянусь, ни разу, больше ни разу. И что интересно, Фина мне потом рассказывает, Рәсимә бит синең анда сөйләгәнеңне ишетеп тора ул сәхнәдә. Ул бер почмакта йөри, тагын шуның спектаклендә катнашсаммы, тагын бер катнашсаммы. Я как Фина әйткән, засмеялся, я говорю. Үзе бер спектакль, Шулай дип әйтте, точно это. Не, менә ул бит ишетеп тора, аның да характеры вот, бәрә-бәрә тоже. Я говорю, ну, это на день, ну, максимум на 1,5 дня вот это уходит. Иногда просто за пару часов. Был табиғи хәл, менә уйлап карадык. Андрей Гончаровна, Наталья Гундарева, несе күнәләр, несе гәрәшәләр. О, Господи. Утырыштар җибәрелә, өстәлдәр шулай битендә. Любимовна, Алла Сергеевна Демидова, несе кукушалар. Әмма роль туа. Спектакль бетә. Алкыштар, уңыш бар. Вот. Сәхнә артындагы тормыш шул тикелем кызык бит ул. Да. Следующий, самый главный, вот этот успех. Конечно. Успех, финальная цель вот этого спектакля, да. Я вот, насколько знаю, ей никогда не было стыдно выходить на поклон. Это очень важно. Она, потому что беспокоится не только за роль, я повторюсь, но и целиком за спектакль. Не только себе помогает и своим партнерам, не открыто, вот так отходя, тихо, мирно. Она. Никто же не любит, значит, когда подсказывает, барсына күрсәтеп, менә акыл өйрәтә. Я тоже склоняюсь к этому. Я отвожу людей, иногда артистов, говорю, так, пожалуйста. И пусть это будет твоим. То есть это деликатные моменты в процессе. Ну вот. Вот Рәсимә Гайфуллина, выпулил я первый, выстрел. Рәсимә һөйләштегеннән бер спектакль сыгара бит инде, без бит ахират бугас һәр вакыт һөйләшеп бергә яшәйбез бит инде. Һәр вакыт спектакль турында һөйләй ул. Шуны әйткәнем бар инде. Бит ул спектакль өчен үсен кайгырам мин әйтәм. Үзеңнең ролеңдә турында ана уйлап тик кенә йөрөм әйтәм. Юк, аңа бөтә спектакльдән уңышы кирәк. Мин бит режиссер түгел. Ул өйгә дә кайта ул. Шулаймы? Бөтен проблемалар өйгә. Театрның бөтә проблемаһы аның йөрәгендә инде ул. Мин үзе турында әйткән әле исләмәйм, һәр вакыт театр турында кайгыра. Как будто ул театрның директоры менә, или театрның главный режиссеры. Негласный. Рәсимә менән без дуб. Рәсимә минең туйга килгәндә, теге безнең авылда җырланып бит инде, теге һай элмәлекте башкорт сайырлап ебәрде. Уны энесе ел һөйләнеләр. Теге матур итеп башкорт сайырлаган, моңлы хандугасты тагап кайтаны хәбирәте инде. Актерский потенциал, творческий потенциал неограниченный. Она сейчас вот в самом рассвете сил творческих, да, и работоспособность у нее. Күпме менә спектакльләр чыгардык, бер мәртәбә миңа килеп, сейчас не могу, вот сейчас не могу какие-то претензии предъявлять или отлынивать икән, абсолютно ноль. Талантливый трудоголик. Талантливый трудоголик, вот. Поэтому, Аллах верса, у нас впереди еще и классические вещи есть по телевизору. Не буду говорить, какие. Это тайны. Классика, да, За 7 замками. Поэтому ей роли там обязательно будут. Есть и башкирско-татарская классика, и русская классика, и на зарубежную замахнемся.
везде ей будет место, и она будет там достойно занимать вот, творческую, так сказать, свою стезю. Вот. Рәсимәкәйем, һин матурһың, һин талантлыһың, һин бәхетлеһең. Бына мен дигән малайың бар киленең менән. Марат бар, тугандарың бар, театрың бар. Ошо дустарың бар. Бергә тормыш юлынан озак елдар бергә атларга ятсын. Ошо бәхетеңде югалтма. Апай. Мен теләйем һиңа киләсәктә матур рольләр бирһендер. Матур итеп уйнап, куанып, халкыбызны куандырып, тугандарыңды, балаларыңды, үзебезнең халкыбыз өчен шул кадәр матур хезмәтең белән куанып, үзең куанып яшәргә язсын. Амин, шай булсын. Яратаһығыҙмы? Көндән көн яратаһығыҙмы? Көндән яратам. Көндән көн ғашиҡһығыҙмы? Беренчедән әгәсем килә зур рәхмәт менә шулай шакырып зурлаган өчен. Рәсимәгә зур рәхмәт. Исәнсә бергә яшәргә язсын алда икән. Амин. Рәсимәне яратмайынса мөмкин түгел. Марат, һин нык бәхетле кеше. Юбилей ел бик бәрәкәтле. Уңышлы булды һәдең Бик бәрәкәтле, бик уңышлы булды. Без январь айында ук менә Казанга барып, Илдар Шатычка, Сәвия Исламовнага, миңа медаль бирделәр. Бөтен дөньяда татар халкына хезмәтебез өчен дигән. Безне бүләкләделәр. Юбилей еллары булып, безнең туры килеп. Шуннан апрель айында, февраль айында улымны өйләндердем, былтыр инде. Март айында туйлары булды. Өлесей бәхеттер асытын Алла бәйі. Алла бір сау болсын. Шуны апрельдә Татарстанның атказанган артисты дигән исем Тукайның памятниге куйган көнендә булды. Аллага шөкер. Зур рәхмәтлемен. Нәрсә әйтәсем килә? Менә Аллага шөкер, театрда матур коллектив, Аллага шөкер, матур эшләр эшлибез, режиссерлар белән кулга-кул тотынышып. Коллективыма бик зур рәхмәтлемен. Дусларыма рәхмәт сезгә килеп, мине шулай зурлаганыгыз өчен, күтәргәнегез өчен. Бу тиклем җылы сүзләр кайчан ишетер идем әле. Табыга лайык, күптән лайык. Әлдә шундый тапшырулар ешрак булып торсын дип әйтимме инде, рәхәт була күңелгә. Рәхмәт, Янис. Рәхмәт, Аллага шөкер, очраштык. Килестеле ырыклы, котлы, бәхетле, бәрәкәтле, җадди уңыштар. Катын-кыз бәхет, әсәй бәхеттәре, өлесей бәхеттәре. Зиярата факынабыз, алкышлай беһездә.